Рамазан айының 24 көнендә 15 апрельдә Казанда 11 республика ифтары узды. Бу юлы Татарстанда иң зур авыз ачу мәҗлесе изге айның соңгы декадасында уздырылу белән игътибарга лаек булды. Ул вакытта гыйбадәт кылуда аерым тырышлыклар куела. Республика ифтары Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте, Акбарс-Арена стадионы дирекциясе һәм Туган авылым милли туристик комплексы көче белән Казан Экспо мәйданчыгында оештырылды. 11 республика ифтарына 11 мең кеше җыелды. Алар арасында Татарстанның бар пишмагыннан килгән мөселманнар, шул исәптән мохтаҗлар, төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, чит ил илчеләре һәм консуллар бар иде. Традиция буенча республика ифтарында катнашучыларны авыз ачу вакыты җиткәнче бай мәдәни программа көтте. Бу юлы кунакларны Татарстан Республикасы халык артисты, Буа Татар дәүләт театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев башкаруындагы Дәрвиш моноспектакль белән сөендерделәр. Спектакль нигезендә 19-20 гасырлар чигендә яшәгән һәм Буа шәһәрендә имам булып эшләгән күренекле татар дин белгече Нургали Хәзрәт Хәсәновның биографиясе ята. Моннан тыш ифтарда катнашучылар өчен концерт залында татар-мөселман традицияләрен чагылдырган 3D график видеопрограмма тәкъдим ителде. Шул ук чара мәйданчыгында шәригать стандартлары буенча колорит продукцияле хәләл маркет эшләде.